Сәлем җәмәгать, сез Шоқмакчы каналында гелдәге шәй кайда булсын инде тагын. Ашасагыз тәмле булсын, чәй эчсәгез чәйләрегез тәмле булсын. Бераз ширләп алдым бит мин җәмәгать, маңкаладым. Хармен Манкамалаев в квадрате. Шундый әйтеп китим. Урамда хәзер 3 градус җылы. Мич безнең тора 50 градуста. Идәннәрне җылытып маташкан бүлмәдә, идәнне җылыту бер нәрсә дә бирми дип инандык бит инде без теге юлаймы. Комментарийларда миңа киңәш иттеләр, 1-2 атнадан соң җылылыгын тикшереп кара диделәр. Тикшердем, файдасы юк. Температура ничек түбән тора иде, шулай түбән тора. Һәм инде үткән чыгарылышта минем Б планым бар дидем. Бу чыгарылышта шул Б планын ишенгә ашырачакбыз. Шуңа күрә хәзер күп сөйләмичә генә, күләмлеген әйттереп аңлатып китәчәкмен. Ләкин бу тәгаен түгел. Таныш булыгыз, Б планы. Ярашо ярдәм бу, гармон. Менә монда өрәсең, менә монда чыга тавышы. Кысып тартып уйныйсың менә шулай әйттереп. Белән бу радиатор икән бит. Теге бүлмәдә 2 радиатор тора. Берсе 10 секциялы, берсе 8-ле. Юкса ул бүлмә ярыйсы гына зур мәйданлы. Идәнен җылытуына карамастан теге бүлмә җылынмады бит инде, хәзер инде бүтән яктан кирип караячакбыз. Талдан. Бүгенге вазифаны үзегез күрдегез. Менә ул бүгенге вазифа. Менә монда янда гына ята. Ул янда ятырга тиеш түгел, ул әнә тегендә урнашкан булырга тиеш. Шуңа күрә җәмәгать, бүген бик әһәмиятле, бик җаваплы эш. Үзем турында алай әйтә алмасам да, но эш шундый. Дөресен әйткәндә куркыта. Хәзер җылыту системасын кискәләп, тураклап, яңадан ябыштырасы булачак. Алла ярдәм бирсен. Температураны истә калдырабыз. 29 шамасы, дымлылык безнең 45. Менә безнең киләсе эш. 8 секциялы радиатор тораймы? Әнә тегендә 10. Юкса монда 8-ле түгел, 10-лы, 11-ле, теләсәң бәлки 12-ленә дә куйсаң буладыр. Чөнки беренчедә менә бу диварлар безнең җылытылмаган, һәм инде менә бу кырыйлары да шулай ук җылытылмаган. Бу бүлмә безнең иң суык бүлмә. Һәм инде монда 8 генә секциялы радиатор кую ким дигәндә бик үк дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә шундый карар кылдым бит әле мин. Бик акыллы баш булуымны инде сез белдерегез дә беләсез инде. Таптым Авитадан менә шундый искитмәле мотор, әле бер кышта күрмәгән радиатор. Монда барлыгы 11 секция. Ләкин проблемасы шунда, ул монда сыймый. Икенчедән, эленә торган җирләре туры килеп бетми. Кыл уртасына төбәп моныкын туры китерсәң, менә бу сул ягы инде туры килми берничектә. Ягъни, менә бу кронштейнны яки менә мондарак күчерергә кирәк булачак. Яки менә монда күчерергә кирәк булачак. Менә бу трубаны шулай кисәргә туры киләчәк. Бу ягында шулай ук. Менә булайрак күчереп, өскә менгезеп, бераз оңгарак китерәсе була. Һәм инде бер кызып киткәннән соң җәмәгать. Менә бу әрәм көлгесендә шулай ук төзәтү тиеш. Менә бу хурлык мине үземә дә ошамый. Карарсың моны. 1 сантиметр ара калган бит. Сырамы бит бу. Бу адватларны монда китерер өчен, менә монда берәр нинди кисемтә куярга кирәк булачак инде. Монда китереп терәргә кирәкми. Сантиметр ярым калдырырга кирәк. Бик кызыксынучан булсаң, ник дип сорасаң, менә бу өлешенең озынлыгы 12 метр шамасы, 12 карл. Хәзер мич тора 50 градуста. Кыш көне мичне мөгаен куясы булыр бер 80-гә, 75-гә. Андый температурада белүемчә менә бу турбалар шактый гына ярыйсы гына озыная. Озыная да аның китер чарасы калмаса, менә монда терәлеп, менә бу клипсаларыннан чыгып, наша елан кебек йөри башлаячак. Шуңа күрә менә монда почмакларда нинди дә булса ара калдыру тиеш. Һәм инде бөтенләй бер әзер булгач кына эшкә ябышачакбыз, чөнки хәзер бөтенләй берне ботарлап атсаң, бүре кебек улап ятырга калачаганнарсың. Мин моңа риза түгел, мин моның белән килешә алмыйм беренчедә. Булды җәмәгать, тамак яна. Шуңа күрә лыгырдавымны туктатам һәм эшкә керешәм. Ну, сыйфатын ярый дип саныйм инде. Ярый, нормально. Кем әйтмеши, бар матур җиләр, бар ныклылар. Менә бу ныклы. Нормально мы? Пойдет ма? Монда куяласы 2 кисәк әзер. Менә шундый контейнер ясап куйдым әле мин. Турылыгын менә шулай иттереп тикшерәм. Тип-тиге дә бик сәер. Бу трубаларны шама белән менә шул урыннарына кисәм, ябыштырган вакытта монда үтүк сыймаячак. Чөнки аның киңлеге бик зур. Бу трубаны ничек тә булса тегендә артка чигендерергә кирәк булачак. Артка чигендереп булмый, чөнки ул тегендә  дә, 'диварга терәләчәк. Бу турбаны ничек тә булса менә шулай кәкрәйтеп, бүгеп,
үске таба меңгезіп мисалы үшін шулай тіріп шегіндіре алашақпыз. Мағайын мында бір орындық бұярмын енді. Орындық үстінден жіп бәріп мына шулай түгі үші кетешек. Теорияда шулай. Анларысың енді бұл бәтәрейге ұшамыз. Солдырып атам. Шундық мына мұнда орнына отыртып қоям мына біз орсын. Міне кронштейнлары әзір. Қара бұл бітілек бандаға ұқшағанайым қара. Осы да жымдайым? Бұл сана қатны түгіл. Нөбісі бандаға ұқшаған. Отыртқаннан соң орыс айтмышлы по месту аннарысың енді кесешек біз. Өзіңше түйеллеп дүрес еттіріп қойсаң, аннарысың радиаторны отыртқаннан соң ғөмімен туры келмей тұрған бұла. Енді өткен бар, енді маташып барған бар. Шуға көре жамағат хиш шексіз башта ең бірінші радиатор. Шыннан соңына тұрбаларны шул радиаторға таба күйреушекпіз. Бұл яғында, тігі яғында. Қам екінші бөлмеде тағын бір кранын ауыстырасы болашақ. Асыңдан вақты ек, мұның біләш ауыстырғанда. Аллаға тапшырдық. Көп котел суы каналюгаға кетешек. Мен ешеттім котел суларын қатты саталар да деп. Яғни, аның бәйесі бар. Шерексіз әш мінейінде. Нәрсе кәтілесіз, шуға бәқасташ алам. Мінәміні кескеш, әрмінен лаппар соғыға шақ. Эштен шығып өтешек мұқар, батып. Мұнда апокалипсис болашақ. Шумыш құтқарсағына бізді қәржемәғат. Бірінші сыйлық баласалға кіріп қолларым қалды емесен айтайын. Артериясын кесіп атты қәрі жантасын қылғанын күтеміз. Тұяқларын сұсын да. Әлі ярай бұл үскісі оңайлырақ. Мына асқысы проблема. Қырық минут 20 литр, әлі бір 4-5 литрін шығарып төктім. Ис кетмәлі, хис кетмәлі, хош кетмәлі һәм қайтқасыз. Этләлеп еттім, ғарық болдым, тойдым. Бүтін ішлеу кейфі қошып еттім. Нәрсен аңлата бұл жамағат? Демек, менің су туғы системасы бұққа да ярамаған деген сөз. Һәм бұл әлі жұмшақ айтылған. Әр бір нендей де болса, өзгеріш кірткен сайын 40 минут 1 сағат суын туғып ят енді. Қолына ғана пішірмәс кейін. Нашылай тіріп, орындыққа мәңгезіп қойдым мен мұны. Тұрбаны ортқа шегіндірір үшін нашылай етесігіне. Хәм тұрба бөгіліп, ортық кейді. Хәм мұнда өтік тағырға мүмкіндік бола. Біріш болды санайым. Бұяқта да запас бар, бұяқта да запас бар. Кеңейерге ора нормально қалды. Клипсыларында тұра. Ардыртты, ләкин шейшерге вақыт жоқ. Кронштейнлар қойылды. Бұл екі қәштіріш радиаторны қойырға қымашауылы тәки. Түбілнелік болмаса да мұна шул шама кесіп атамын. Тегіз мен сағайды. Мұны қақы тегізлікні көрлері өттіреді бұл бәтәренің, Қаралын шық кестім, 1 миллиметрда қалмады. Ей, ұстадасың, көздер тимесін. Әстағфирулла тәуба. Нормально болды ма екен? Краны біраз ғана үстерек болды енді мұның. Бары бір жылайды, болса шағайын бұл. Қорқыныш нәрсе жоқ. Бұяғы әзір. Әзір мына біздің тетмәлісі. Нормально. Олдан қарасаң. Қырайдан көремесің. Келбәтсіз, емсіз, кедешем, ләкин өз функциясын өтесе, мұнда функция шұрнарға, мұнда шұрнарға, һәм бұл радиаторны әзір санап бола. Теге бөлмедегі кранын ауыстырамыз да, һәм қошып қараймыз. Нәрсе енді мынау? 180 градусты шарнирлы шар. Мында бар. Сағат 18:27 радиатор тұра. Теге бөлмедегі кран алшынды, пұшмақ жасалды. Система жылына кіріміне. 38-де алды. Шуға көрі қартығы шиірленген сылдау білен еркеленіп әтірға қақым бар. Хаминде аннан ары шей жерге ниқаят. 6 сағатке бір болса да шей ешу, татар үшін тиішлігіне түгіл. Тұрмыш үшін кереклей бір.
Сәлам җәмәгать. 70-нче тапкыр күрешәм буга инде бер видеода. Бүген кичәге көннең иртәгәсе, кичә безнең урамда 3 градус җылы иде. Бүген дә шул 3 градус чамасы, 2-3. Мич безнең 50-дә тора, һәм бүлмә температурасын хәзер күрсәтәм. 22 градус дип булмый яра, 21-дә 9 чамасы. Димәк нәрсә? Димәк түгел 1 градуска температура күтәрелде. Мондый бүлмә өчен шундый кыска вакыт аралыгында 1 градуска күтәрү минемчә бу инде нәтиҗә, бу инде уңышка ирешү минемчә. Җәмәгать менә бәттәрәй тора, яңа иске бәттәрәй. Бу бүлмәнең температурасын 1 градуска күтәрергә шул җитте. Хәзер хәтта миндә раз канәгать. Һәм инде сез әйтерсез, ничек инде бүген икенче генә көн, каян килгән бу диван диярсез, каян килгән бу келәм диярсез. Син нәрсә бер көн эчендә шуны керттем димәкче буласыңмы әллә дип әйтерсез инде сезме? Керттем бер көн эчендә кичә бу батареяларны куеп бетергәннән соң идәннәрне юып чыктым да, диванын да керттем, келәмен дә керттем. Һәм инде шуңа каршы сез миңа тагын сорау бирсез. Син нәрсә әллә терминатормы, ничек син бер үзең генә керт алдың диярсез, Һәм мин әйтермен, сез миңа карагыз инде, мин бит тырыш. Каян инде миңа бер үзем моны кертергә мөмкинлек булсын. Җәмәгать, диван 5 өлештән тора. Менә бу 2 янбазы сүтелә, арты сүтелә, асты алына һәм иң аскы өлеше кала. Һәрберсен әкрен генә менә шулай тараканча керттем дә, җыйдым да, хәтта торала. Тәпиләрем катмасын өчен келәмен дә кертеп салдым. Миллионынчы тапкыр кабатлыйм. Бу юлы мин бик канәгать калдым. Үз эшемнән күбрәк бүлмәнең җылынуыннан 1 градуска булса да җылынды һәм бүтән бүлмәләр белән бер тигезләште. Һич шулай булса да булса, бик әйбәт. Шулай итеп шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр. Ватылмадыңмы?